Исәнмесез турудан туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова бүген программада. Казанда тагын бер консуллык ачылды. Мы готовы будем принимать те идеи, которые есть у наших узбекских партнеров. Россиядә яшәүче Үзбәкстан гражданнары өчен ул нинди мөмкинлекләр тудыра? Лютенант Фулина шул хакта. Үз мәшгульләр авылда яши. Рәсмиләштереп киләләр инде бөтенесе дә. Авыл тракторчыларын үз мәшгуль итеп теркәлергә нәрсә этәргән? Гөлсә Исмәгыйлова Сабадан белешеп кайтты. Соңгы тукталышта Ничек аңларга белмәйбез инде. Менә хәзер ничек җиргә кирәк? Яшелүзән районының Акъегет авылында яшәүчеләр автобуссыз интегән. Ни өчен икәнен Рания Абдрахманова ачыкларга тырышты. Вакташ аркасында бәхәс. Биектау районында карьерда таш чыгаруучы оешма үзенең абруен судта ничек аклый? Айдаш Аймарданов. Татарстан белән Үзбәкстан аралары тагында якыная, бүгеннән Казанда яңа генераль консуллык ачылды. Тантанада Рөстәм Миңнеханов һәм Үзбәкстанның Россиядәге гадәттән тыш һәм тулы вәкаләтле илчесе Батырҗан Әсәдов катнашты. Консуллык Идел буе округының барлык төбәкләре өчен уртак, әмма аның нәкъ менә Татарстанда урнашуы аерым әһәмияткә ия. Әлеге вәкиллек нинди мөмкинлекләр ачуы хакында Лютенант Фулина репортажында. Казан үзәгендә Үзбәкстан гимны яңгырый. Спартак урамы 6-нчы йортта бүгеннән рәсми төстә әлеге илнең консуллыгы урнашачак. Бүгенге вакыйга ике як өчен дә тарихи әһәмияткә ия. Үзбәкстан белән Татарстан моңа кадәр да актив хезмәттәшлек итә иде. Даими рәвештә делегациялар алмашышуның бер күрсәткече. Узган ел Рөстәм Миңнеханов җитәкчелегендәге Татарстан делегациясе Ташкентта үткән Россия-Үзбәкстан төбәгара форумында катнаша. Аның кысаларында төрле өлкәләргә караган килешүләр имзаланды. Сәүдә-икътисади элемтәләр арта. Хәзер ул $146 миллион. Ике арада тур авиарейслар бар. Консуллык багланышларга өстәмә этәргеч бирәчәк ди президент. Это генеральное консульство должно быть неким таким плацдармом уже в Казани, откуда мы тоже будем иметь возможность и туда выходить, и здесь мы готовы будем принимать те идеи, которые есть у наших узбекских партнеров. Үзбәкстанда меңләгән татар яши. Быел Ташкентта узган Сабан туйда 50 меңгә якын кеше катнашкан. Бу да ике арада җылы мөнәсәбәтләрнең бер мөһим күрсәткече Рөстәм Миңнеханов. Если не будет поддержки руководства страны, тех руководителей регионов, которые там, такого невозможно. Дөрес, консуллык Идел буе округында урнашкан барлык төбәкләр өчен дә уртак булачак. 14 субъектта яшәүче Үзбәкстан гражданнары бирегә мөрәҗәгать итә ала. Открытие генерального консульства направлено на... Бу консуллык төбәкара элемтәләрне киңәйтү өчен бик мөһим, әмма Татарстанга аерым рәхмәтемне җиткерәсе килә. Консуллыкны оештыру һәм ачуда теләктәшлек күрсәткәнегез өчен безнең арадагы элемтәләрне тагын да ныгытуга бу зур адым. Турсуной Хабибуллаева, КФУда укучы студент, аның кебек белем алучы Үзбәкстан егет кызлары Татарстанда 3 меңнән артык. Бүгенге вакыйга алар өчен аеруча көтелгән. Есть место, куда я могу обратиться за помощью. Мин белән берәр проблема килеп чыкса, яки документ кирәк булса, мин шушында килә алам. Миңа һәрчак ярдәм кулын сузачаклар. Паспорт алмашу, виза туу турында таныклык, белешмәләр алу, консуллык шушы өлкәдә ярдәм итәчәк. Россиядә яшәүче башка ил гражданнары өчен бу иң зур ихтыяҗ булган мәсьәләләр. Әлеге бинада шулай Иран белән Венгрия консуллыклары урнашкан. Бүгеннән аларга Үзбәкстанны кыстылы. Димәк, Татарстанга тәкъдим ителгән чит ил вәкиллекләре көннән-көн арта. Һәм әлеге дәүләтләр белән аралар да якыная дигән сүз. Лютенант Фулина Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Элемтәләрне ныгытырга, хезмәттәшлекне арттырырга бүген Рөстәм Миңнеханов Үзбәкстанның вәкаләтле илчесе Батырҗан Әсәдов белән шәхсән дә очрашты. Ике арада товар әйләнеше 57% арткан һәм $146 миллион тәшкил итә. Бу санны тагын да арттырырга кирәк ди президент. Рөстәм Миңнеханов машина, вертолет төзелеше, нефть химиясе, авыл хуҗалыгы техникасы, көнкүреш химиясе товарлары, азык-төлек белән тәэмин итү өлкәсендә хезмәттәшлекне арттыру яклап. Россия көнен Татарстанда беренче мәртәбә бер юлы 19 мәйданда бәйрәм иттеләр. Эчке эшләр министрлыгы мәгълүматы буенча тәртип бозулар теркәлмәгән, чара тыныч уза. Мәйданчыкларда 500 полиция хезмәткәре, 2 дистә янгын сүндерүче, моннан тыш ашыгыч ярдәм табиблары кизү торган. 167 кешегә медицина хезмәте күрсәткәннәр. Сәламәтлек саклау министрлыгы әлеге күрсәткеч гадәти көндәгечә дип хәбәр итте.
2 айдан бирле автобуссыз интегәбез редакциягә Яшел Үзән районының Акъегет авылы халкы мөрәҗәгать итте. 1 апрельдән алардан Казанга йөрүче автобус вакытлыча туктатылган. Ул шәхси эшмәкәр була. Туктатуны ул автобус йөртүче булмау белән аңлата. Халык бәясе кыйммәт булган таксидан файдаланырга мәҗбүр. Район җитәкчелеге ник чара күрми? Рания Абдрахманова хәлне ачыклар өчен шунда юл тотты. 6-7 округ буенча йөридер автобус. Акъегет Яшел Үзән районының Чувашия белән чигендә урнашкан авыл. 1 апрельдән Казанга бара торган автобус туктатыла. Халыкның кыенлыклары шуннан башлана да. Менә хәзер ничек йөрергә кирәк? Тем более хәзер көне дачниклар да бар, пенсионерлар бар. Станцияда электричка белән кайтабыз. Станцияда уже транспорт юк. Анда таксилар гына чакырга кирәк. Районга барабыз, без төрле документлар буенча оформить итәргә барабыз. Бала тугач, мәсәлән, мин килен җөрелмәгәч, үзем 5 тапкыр төштем. Әлегә халык такси хезмәтенә мөрәҗәгать итәргә мәҗбүр. 300 тәңкә, 500 тәңкә биреп барабыз. Кайтканда тагын шул хәлендә такси жоллыйбыз. Менә бу Акъегет авылының автобус тукталышы. Һәм аның инде кешеләр тарафыннан күптән файдаланылмавы турында хәтта мондагы чүп шиләге дә сөйли. 1 апрельгә кадәр автобус бирегә көнгә 2 тапкыр йөргән. Иртәнге яктан һәм төштән соң. Автобус хуҗасы шәхси эшмәкәр маршрутны ябуының берничә сәбәбен атый. Сәбәпләре бар, водительләр юк. Алар медосмотр үтәлмиләр. Такси нелегал күп. Ул арада халык Казанга кадәр булмаса, югыйсә электричка йөри торган күрше Албабага кадәр автобус сорый. Автобус маршрутларына гомумән ихтияҗ бар, чөнки инде бөтен кешедә дә машиналар юк. Район башкарма комитеты проблеманы чишү юлларын без килгәч эзли башлады. После разговора с нашим отделом Юл хуҗалыгы һәм транспорт бүлеге транспорт министрлыгына хат җибәрәчәк. Анда район эчендә йөрүче Түбән Карамалы, Зөя, Утрау шәһәрчеге Нурлат маршрутын Акъегеткә кадәр сузарга сорыйбыз. Шул рәвешле кешеләрнең Яшел Үзәнгә йөрү мөмкинлеге дә барлыкка килер иде. Автобус хуҗасы йөртүчене табармы, яисә район эчендәге маршрутны озынайту эшләре барып чыгармы? Кайсы тизрәк булыр, әлегә билгесез. Без бу хәлне күзәтеп торачакбыз. Шәхси эшмәкәр автобус йөртүчесенә 28 мең сум акча түләргә әзер. Яшел Үзән районыннан Рания Абдрахманова, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Сезне борчыган хәбәрләрне без WhatsApp номеры аша да кабул итәбез. Сигезгә төшерәбез. Яңалыкларыгыз булса, сездә 898 74 20 01 01 телефон номеры буенча мөрәҗәгать итә аласыз. Хәбәрләрегезне язып та, фото һәм видео язма рәвешендә дә җибәрергә мөмкин. Табигатьтә җәйнең кызган чагы туфракта кырау көтелә. Синоптиклар һәм коткаручылар шулай дип кисәтә. Татарстан районнарында температура -1 градуска кадәр төшәргә мөмкин. Көндез һәм төнлә яңгыр яву ихтимал. Температура 18 градуска күтәрелә. Татарстанда тракторчылар белән авыл җирлеге башлыклары да үз мәшгуль булып теркәлә башлаган. Хәзер дистәләгән кешесе шундый статус алган авыллар бар. Дәүләт хезмәткәрләре булай теркәлсә, декларация салым кушымтасы аша үзеннән үзе тутырылып бара. Быел Россиядә үз мәшгульләрнең саны 100 меңнән артып киткән. Шуларның 13 меңнән артыгы Татарстаннан. Бүген кичкә кайтам, алайса тикшереп алам. Әлмир Шәйхетдиновның туган авылына әйләнеп кайтканына әле берничә ел гына. Югары уку йортын тәмамлаганнан бирле Казанда яшәгән. Башкалада фатиры да бар. Шуны арендага биреп, хәзер үз мәшгуль булган. 5 июньдә генә бастым. Чөнки әле квартира аңарчы кеше юк иде минем дөресен әйткәндә. Һәм булды, аңарчы уже мартларда кешеләр баса башлады. Минем салым кушымтасына кирип, үз мәшгуль булып теркәлергә 5 минут җитә аңа. Хәзер фатирында түләп торучылардан акча килгән саен 4%-ын күчереп бара. Аның каравы дәүләт хезмәткәре тутырырга тиешле декларацияны язып утырасы юк. 13%-тан да азат. Авыл халкы мондый җитәкчедән үрнәк ала. Әлмир Шәйхетдиновның җыелышлардагы аңлату эшләре нәтиҗә биргән. Әтисе дә горур, хезмәт белән тәрбияләдем мин аны, Рәзит абый. Балалардагын бәләкәйләр күреп инде, әләнең 2 яшьлегедәген давай кайчан сыйлап кайтасың дип җырлый да. Авыл җирлеге башлыгы Калатау итәгендәге авылларына чыгып китә. Үз мәшгульләренең хәлен белергә. Хәерлекен, Илдар абай. Илдар Дәүләтшин шәхси трактор белән инде 10 ел акча эшли, печән җыя, тырмалый, сукалый. Аны да үз вакытында салым түләргә күндергән Әлмир. 4 кенә процент түлисе була. Телефоннан үзегез эшләдегез инде урнаштырдыгыз. Телефоннан урнаштырдым. Шул рәвешле эзмә җирлегендә 13 кеше үз мәшгуль булып теркәлә. Чәч тараш, пицца, ролл таратучылар, сувенир ясаучылар бар. Әлеге салым режимында эшләүчеләрне кимендә 19 итергә җыйналар. Исәнлектә? Исәнлектә. Илдар белән Әлмир кебекләр Татарстанда хәзер 13 мең кешегә җиткән. 45 муниципаль районда мой бизнес үзәкләренең төбәк операторлары эшләй. Алар кушымта белән ничек эшләргә кирәклеген өйрәтә. Функциональ үзәкләрдә дә аңлаталар. Сыры базардан чыгарга теләмәүчеләр әле дә бар, тик алар көннән-көн кими бара дип белгечләр. Саба районыннан Гөлсә Исмәгыйлова, Марат Зәйдуллин, Яңа Гасыр каналы.
Вақташ карьеры арқасында шыққан бәхәс Бейіктау районы карьерында эшләүче Росагрокорпорация оешмасы обруын саклар өчен арбитраж судка килде. Ул үзенә 29 миллион сумлык бурычы булган контракт төзелеш компаниясе олар турында дөрес булмаган мәгълүмат тарата дип саный. Контракт ширкәте исә карьерны канунсыз эшли дип бара. Мәсәлән, Айзат Шаймарданов өйрәнде. Бүтін бәхәстә менә шушы карьер тирәсендә бара. Бу Бейектау районының Шыпчык авылы янындагы урын. Монда барлыгы 31 гектар майданда вакташ чыгаралар. Инде төп бәхәскә килгәндә аларның барысына да төп сәбәпче мондагы техника. Таш чыгару белән Росагрокорпорация оешмасы шөгыльләнә. 2017 елның октябрында алар контракт төзелеш компаниясын җәлеп итә. Техника хезмәтен күрсәтер өчен, ләкин 2018 елның маенда килешүне өзәләр. Эшне тиешенчә башкармауга һәм зур матди зыян китерүгә сылтау итеп. Они осуществляли, дробление щебня. Контракт компаниясе таш вату белән шөгыльләнде. Куелган эш планын үтәмәделәр. Тәүлегенә 1000 тонна булырга тиеш иде. Ләкин 200-300 кенә итеп эшләделәр. Без киремне югалттык. Нәтиҗәдә Росагрокорпорация оешмасы контракт ширкәтеннән суд аша 29 миллион сумлык зыянны түләтү карарына ирешә. Бурычны контракт ширкәте башлыгы Дмитрий Силантьев капларга җыенмый, янәсе бу законсыз карьер. Данная фирма действует незаконно. Әлеге фирма законсыз эшли, алар шуны кире кагарга тырыша. Таш чыгару лицензиясе булмаган 3нче затка бирелгән һәм бу эшләр авыл хуҗалыгы җирендә башкарыла. Дмитрий Силантьевның үз хакыйкате ул карьерны тикшерүне сорап дәүләт оешмаларына мөрәҗәгать итә. Инде 40лап гариза язган. Росагрокорпорация җитәкчесе тикшерүләр эшкә зыян китерә. Компания осуществляет непрекращающуюся переписку в государстве. Әлеге компания дәүләт органнарына язып тора. Бу безнең хуҗалык тирәсендәге бәхәстән читкә китү. Алар безнең компанияга зыян китерергә тели. Бу безнең оешманың обруена тап төшерә. Шуңа судлашабыз. Инде карьер ни кадәр канунлы, ягъни Силантьевның дәвасы ни кадәр урынлы, бу турыда ләмим. Судта катнашкан экология министрлыгы вәкиле дә безгә аңлатма бирүдән баш тартты. Мәхкәмә утырышын 11 июльгә күчерделәр. Бейектау районыннан Айзат Шаймарданов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Милләт һәм дингә икесенә бер тигез игътибар булырга тиеш. Бу турыда 100 ел элек Али Габдулла Тукай язган. Бүген Казанда Бөтен Россия татар дин әһелләре форумы ачылды. Башкалада дискуссия мәйданчыклары эшләде. IT-паркта халыкның көндәлек тормышында татар дин әһелләренең тоткан урыны хакында фикер алыштылар. Анда төрле проблемалар күтәрелә. Укытучылар җитмәү, имамнар өчен минималь хезмәт шартлары һәм махсус ярдәм программалары булмау. Проблемалар һәр төбәктә җитәрлек. Аларны бергәләп хәл итәргә кирәк дип төрле шәһәрләрдән җыелган имам шәкертләр. Тәбрис Яруллинның Бөтен дөнья татар конгрессыннан китүенә президент каршы килерме? Татар халкының стратегиясын кабул итү вакыты озакка сузылмасмы? Татар җәмәгатьчелеген борчуга салган бу ике хәбәргә карата бүген Казан Кремле үз фикерен җиткерде. Исегезгә төшерәбез, татар халкының үсеш стратегиясе эскизен тәкъдим итү вакыты кичектерелә. Кремльдә әйтүләренчә, республика документны кабул итү озакка сузылмасын өчен бөтен чараны күрә. Әмма Тәбрис Яруллинның вазифасыннан китүе белән бәйле вакыйгага президент катнаша алмый, диде Лилия Галимова. Бөтен дөнья татар конгрессы иҗтимагый оешма. Оешма уставы нигезендә эшли. Шуңа күрә Татарстан Республикасы президенты әлеге оешманың кадр мәсьәләләрен хәл итүдә катнашмый. Бу конгрессның эчке эше. Һәм инде дәүләтнең конгресс тормышында катнашуы нигезендә оешма эшчәнлеген тәэмин итүгә бюджет дотацияләрен бүлеп бирүгенә кайтып кала. Бөтен дөнья конгрессыннан китү сәбәпләре турында Тәбрис Яруллинның Реальное время интернет басмасына биргән интервьюсыннан белә аласыз. Сез Татарстан хәбәрләре тапшыруының төп чыгарылышын карыйсыз алдагы минутларда. Юл һәлакәтенә очраган 10 яшьлек кызның табиблар кулын саклап кала. Операция ампутация верхней конечности ясалган тиеши иделе. Бу хакта толырак Иҗат Аюпов. Узыш самолетларының авырлыгы гадәти автомобильләргә караганда җиңелрәк, ә тизлеге күпкә зуррак. Казанга тагы бер тапкыр, 3нче тапкыр инде рәттән килә авиаярыш. Очкычларның Казан читендә ничек итеп дөнья чемпионатына әзерләнүен Илдар Сафиуллин да күреп кайтты. Бүген президент Рөстәм Миңнеханов Казан федераль университеты биналарында ремонт барышы белән танышты. Аңа Чехов урамындагы медик-санитар бүлекне төзекләндерү проектын тәкъдим иттеләр. Монда фәнни клиник үзәк һәм лаборатория ачарга планлаштыралар. Ершов урамында президент яңарган операция блогына кирип чыкты. Палаталарда төзекләндерү эшен карады. Карл Маркс урамында урнашкан Халыкара мөнәсәбәтләр институтындагы ремонт барышын күрде. Ул бинаның тышын бердәм архитектура стилендә бизәргә тәкъдим итте. Кремль урамындагы 19 елда төзелгән уку корпусында да ремонт планлаштырыла. Аны президент уку елы башланганчы тәмамларга боерды.
Рөстәм Миңнеханов бүген Фальк Гатун компаниясе җитәкчесе Томас Фальк белән газ мотор ягулгы өлкәсендә хезмәттәшлек турында сөйләште. Соңгы елларда республикада әлеге өлкәдә җитди эшләр алып барыла. Без кысылган газ базарын киңәйтәбез дип билгеләп үтте президент. Транспорт чараларын метанга күчерү буенча тулы бер инфраструктура булдырылды. Очрашуда компрессор, вакуумлы җиһазлар җитештерү һәм уртак проектлар турында фикер алыштылар. Балалар бакчасы мәктәпләрне төзү ремонтлау гына түгел, кадрлар әзерләү, заманча укыту алымнарын кулланышка кертергә кирәк. Бүген республиканың дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев күп телле мәктәпләр төзү буенча киңәшмә уздырды. Төп игътибар мәктәпкәчә белем бирү база учреждениеләрен булдыруга юнәлтелде. Мәгариф һәм фән министры Рафис Борханов аларның концепциясын да тәкъдим итте. Минтимер Шәймиев бу эштә федераль министрлык тарафыннан аңлашу һәм ярдәм булуын ассызыклады. Реализовать сложности много, я готов сказать, что это дело новое. Это не просто построить школу или детский сад, или отремонтировать, подготовки и самих кадров. Ну и вот эти маяки, как говорится, должны расставить. Арбаны кышын мәктәп букчасын җәйдән әзерлә. Россия көне уңайнан Казанның Идел буй районында яшәүче балалары киләсе уку елына яңа каләм дәфтәрле булды. 12нче ел рәттән Бердәм Россия партиясе тәкъдиме белән Татарстанда мәктәпкә җыенырга булыш дигән чара үткәрелә. Рюкзаклар аз керемле, күп балалы гаиләләрдә тәрбияләнүче ятимнәргә мөмкинлеге чикле балаларга бирелә. Полина быел 3нче сыйныфка барачак, каникул башланды гына, ә ул инде мәктәпкә әзер. Өр яңа портфелен безгә дә күрсәтте. Учебники. И все? Такой большой портфель? Тетради, ручки, карандаши. Россия көне уңайнан Идел буй районында 20 балага шундый портфель тапшырдылар. Күпчелеге аз керемле гаиләләрдән. Минем бахтым. Мин бик рәхмәтле, портфель бирәләр дип әйттеләр. Кызым әйтүчә бу сүзләрне әйткәч, шул бик шатланды. Шуларга күрә ул бик бүген көтте инде киләчәгебезне монда. Матур. Чәчәкләр сүрәтләнгән аңлыймы? Әйе. Мәктәпкә җыенырга булыш дип аталган чара Бердәм Россия тәкъдиме белән 2007 елдан үткәрелә. Ул мөмкинлеге чикле балалар, катлаулы тормыш шартларында калган гаиләләр өчен ярдәм. При помощи регионального отделения Единой России Бердәм Россиянең төбәк бүлеге ярдәме белән күмәк гаризалар кабул итәбез. Республиканың төрле районнарында эшлибез. Безгә хат язучылар да бар. Аларга да ярдәм күрсәтәчәкбез. Портфель, китап, уку әсбаплары быел гына да әлеге төр социаль ярдәмгә 27 меңгә якын бала макташ. Шуларның 4тән 1 өлеше мәктәп бусагасын быел беренче мәртәбә атлый. 12 ел эчендә 194 мең ярым балага булышканнар, моның өчен 250 миллион сумга якын акча тотыла. Акция бәйрәм концерты белән тәмамлана, һәр катнашучы тәмле бүләкләргә лаек булды. Айгөл Бәдретдинова, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы. Чаллыда бүген медицина хезмәткәрләре үз һөнәри бәйрәмен билгеләп үтте. Автокалада 32 медицина учреждениесе исәпләнелә. Аларда 10 меңнән артык кеше хезмәт куя. Шуларның 1600-е табиблар, 7 меңгә якын шәфкать туташы. Бүгенге бәйрәмдә аларның 37 медицина хезмәткәренә төрле дәрәҗәдәге бүләкләр тапшырылды. 2нче номерлы теш дәвалау сырхауханәсе баш табибы Флёр Султанов Татарстан президентының мактау хатына лаек булды. Чаллы табиблары якын тирәдәге 10 районга хезмәт күрсәтә. Юл һәлакәтеннән соң табиблар 10 яшьлек кызның ампутацияләнергә тиешле кулын саклап кала. Бу уникаль очрак. Башта Чаллы ашыгыч ярдәм хастаханәсе һәм Кама балалар медицина үзәге хезмәткәрләре мөгъҗизага тиң эш башкара. Икенче көнне үк республика балалар үзәгенә күчереп катаулы операцияләр ясала. Хәзер инде Олеся Вәлиева үзен яхшы хис итә. Кыз һәм аны коткарган ак халатлы фәрештәләр белән Илшат Аюпов очрашты. Олеся хәзер үзен яхшы хис итә. Шулай да Кама балалар медицина үзәгенә тикшерүләргә даими килеп торалар. Моннан 2 ел элек булган вакыйганы хәтта искә төшерү дә авыр. Мы уверенно переходили спокойно. Без ипләп кенә яшел утка юл аркылы чыгып бара идек. Олеся бераз артка калды. Мин борылып караганда, кулы КАМАЗ машинасы астында иде. Юл һәлакәтенә эләккән кызны ашыгыч ярдәм күрсәтү хастаханәсенә алып киләләр. Биредә аны 7 табибтан торган команда каршы ала. Бүлек мөдире хирург Рамис Якупов бу вакытта сменасын тәмамлап өенә кайтырга җыенган була. Әлеге хәбәрне алуга ашыгыч рәвештә операция бүлмәсенә барлык кирәк булган белгечләрне җыялар. Безнең менә төрле решениялар булган иде. Әллә все-таки кулны аларга, иначе воспалениялар булачак, вплоть до того, что заражение крови, сепсис буларга мөмкинлек
Но несмотря на это, безнең команда приняла решение bu kulunu koldarga. Здравствуйте, как дела, как самочувствие, как настроение? Все хорошо. Камы балалар медицина үзәгенең табиб-травматологы Пардабой Абдуллаев та катнаша ул уникаль операциядә. 25 еллык тәҗрибәмдә иң катлаулы очрак дип искә ала. Операция 3 сәгать бара. Шәрдәкләнгән сөякне кыйпылчыклап җыялар. Как могли, подтянули, собрали. Булдыралган кадәрен эшләдек, җыйдык, тарттырдык, тектек. Олга таба ул республика балалар хастаханәсенә күчерелде. Анда коллегалар тагын берничә операция ясады. Олеся рәсем ясарга ярата. Хәзер медицина турындагы фильмнарны башка яктан карый башладым ди. Табибларга рәхмәте зур. Я всех поздравляю врачей с праздником. Желаю, чтобы врачи спасали разных людей, как и меня. Сакланган кулны дәвалау өчен әле тагын берничә катлаулы операция кирәк. Шушы көннәрдә Санкт-Петербургка җыеналар. Шалладан Илшат Аюпов, Рамил Закиев, Яңа гасыр каналы. Йөрәгем үземнеке, бавырым кешенеке. Трансплантация кичергән авырулар бүген табиблары белән очрашты. Монда уникаль операцияны Казанда тәүге тапкыр 7 ел элек ясаганнар. Аннары озак вакыт үткәрелми тора. Хәзер кабат тотынганнар. Нибары 6 ай эчендә 7-не ясыйлар. Барысы да әйбәт уза. Донор бавыры белән яшәүчеләрнең хәлен Рәмзилә Гафиятуллина белеп кайтты. Зөбәрҗәт ханымның операция ясатып чыкканына әле 1 айда юк. Элек күбрәк ятып кына тора идем дип искә ала. Анда бавыр циррозын табалар. 2017 елны шушы диагнозны куйдылар инде миңа. 1 ел донор кеттем. Донор белән авыруның кан группасы туры килүгенә түгел, хәтта гәүдәләре дә бер төслерәк булырга тиеш икән. Чират зур. Операция көтүчеләренең рәсми исемлегендә 40 кеше. Чынлыкта исә бу сан тагын да зуррак. Теләүчеләрнең барысында яңа бавырлы итәр өчен донорлар җитми. Кино караган идем. Бер ир кеше яр ул үлә, җирәкне бер кешенә куялар, икенче күзләре өчен икенче кешегә ялар күрешәләр инде. Да, янарга рәхмәт әйтәләр. Менә бу минем җирәк, бу минем күзләр дип менә шулай. Бездә бит донорство турында сөйләшмиләр. Казанда авыруларга бавыр күчереп утырта башлаганнарына 7-8 еллап. Шуннан соң бу эш озак вакытка тукталып тора. Инде менә узган елның ахырыннан мондый уникаль операцияләрне кабат ясарга кирешкәннәр. Ярты ел эчендә генә 7 очрак. Араларында Гөлия Габдулова да бар. Ул 13 ел бавыр авыруыннан интеккән. Күзләренә сары төшә, хәлсезлектән интегә, эше күбә. Операциядан чыккач сразу минем күзләрем агарды. Хәзер минем синяклар чыкмый да даже. Сразу шуларны күрдем. 29 яшьлек Гөлия киләчәктә әни булырга хыяллана. Табиблар әйтүенчә, бу мөмкин хәл. Операцияннан соң авырулар тулы канлы тормыш белән яши башлый диләр. Дөрес, әлегә диета тоту, тәнне кояшка күрсәтмәү, гомумән үз-үзеңне саклау шарт. Рәмзилә Гафиятуллина, Александр Лобанов, Яңа гасыр каналы. Соңгы тапкыр, ләкин онытылмаслык итеп, бу елларда Казанда авиа узышлар буенча дөнья чемпионаты үтәчәк. Һавадагы ярышлар тагын 2 көннән генә башланса да, самолетлар инде бүген башкала күген иңли. Шул рәвешле яңа урында күнегүләрне кабатлыйлар, техниканы тикшерәләр, маршрутны өйрәнәләр. Күз ачып йомганчы зур тизлек җыючы самолетларга Илдар Сафиуллин да кызыгып кайтты. Гадәттә, узыш автомобильләре белән мәш килеп торган трасса бүген тулысынча самолетлар карамагында. Алар моннан зур тизлек белән кузгалып китеп, бөтен күкне айкый дияргә мөмкин. Инде тагын 2 көннән Казан су елгасы өстендә дөнья чемпионаты кысаларында очучылар зур тизлектә үзләренең осталыкларын һәм төгәллекләрен күрсәтәчәк. Узыш самолетларының авырлыгы гадәти автомобильләргә караганда җиңелрәк, ә тизлеге күпкә зуррак. Казандагы этапка февраль аенда Абу-Дабидагы узышлардан соң ук әзерләнә башлаганнар. Быел самолетлар да үзгәрешләр кичергән. Трассада тамашачыларга якынрак була. Гаилә үзәге буенда оештырабыз зур парк. Анда ук безнең була карый торган урыннар. Һәм дә инде шул зур паркта бик күп безнең партнерлар, бик күп безнең янәшә оешмалар килеп, үзләренең активностларын күрсәтәчәкләр. Узыш трассасының узынлыгы 8 километр. Пилотларның максаты пилоннар арасыннан тизрәк үтеп китү. Моның өчен һавада 2 әйләнеш ясыйлар. Тизлек сәгатенә 400 километрдан артып китә. Гамәлдәге дөнья чемпионы Чехия вәкиле. Башкалар да аннан азгагына калыша. Алман спортчысы быел аны уздырган ятли. Беләсезме, шундый биеклектә, зур тизлектә без искиткеч аңлаты булмаслык хисләр кичерәбез. Очкышта пилот өчен урын бик аз, кысан, бик зур авырлык сизелә. Шуңа да карамастан без бәхетле. Бу күренешне тагын кабатлыйсы килеп тора. 16 ел içinde төрле илләрдә 90-га якын шундый ярышлар узган. Казаннан соң чираттагы этап бер айдан Венгриядә була. Оештыручылар бу ахыргы авиаузыш сезоны ди. Ул башка булмаячак.
Узыш сезоны сентябрьдә төгәлләнәчәк. Киләчәктә ни булыр әлегә билгесез. Ул башка халыкара ярышлар кебек зур кызыксыну уятмады. Әлегә башкала халкы түземсезлек белән 15-16 июньдә булачак һавадагы тамашаны көтә. Ярышлар Кремль янында Казан елгасы өстендә узачак. Илдар Сафиуллин, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Әлеге сәгатькә шундый мәгълүмат спорт яңалыкларын минем коллегам Илдар Сафиуллин җиткерер. Илдар, хәерле кич. Хәерле кич әйгән. Татарстанда Сабан туйлары гөрли, бу көрәшчеләр өчен иң көтеп алынган вакыйгадыр, шулай бит? Әйе, менә Мингәрдә узачак Сабан туе кысаларында, хәтта көрәш буенча дөнья чемпионаты узачак, анда иң көчле баһадирларыбыз җыела. Казанда бу көннәрдә шахмат буенча хатын-кызлар арасында дөнья сериясендәге ярышлар бара. Һәммәсенә дә уңышлар телибез. Әйе, спортта бу һәм башка яңалыклар турында кыскана рекламадан соң дәвам итәрбез. Яңа гасыр каналында гына калыгыз. Казанда Александр Устинов истәлегенә багышлап ишу спорты буенча ярышлар уза. Ишкәкле спорт төрләре үзәгендә 90-га якын спортчы осталыкларын күрсәтә. Татарстан чемпионатында җиңүчеләр шәхси төрдә 2000 метр дистанциядә билгеләнә. Ишу спорты буенча ачык республика ярышларында 500 метр ярлыкка ярышалар. СССРның халыкара класстагы спорт остасы Александр Устинов истәлегенә башланган ярышлар 1997 елдан бирле үткәрелеп килә. Иң көчле көрәшчеләр Сабан районына җыелачак. Сабан районының Мингәр Сабан туенда көрәш буенча дөнья чемпионаты узачак. Узган ел мондый дәрәҗәле спорт чарасы беренче тапкыр оештырылган иде. Анда 40-тан артык илдән җыелган көрәшчеләр күләмдә осталыкларын күрсәтте. 7 үлчәм авырлыгында җиңүчеләр ачыкланды. Гомуми приз фонды $50,000. Россия, Болгария, Румыния, Казакстан спортчылары иң көчлеләр рәтендә. Сабан туе 23 июньгә билгеләнгән. Физик яктан гына түгел, акыл көрәшендә дә җиңүчеләрне ачыклыйлар. Казанда бу көннәрдә хатын-кызлар арасында дөнья сериясендәге шахмат турниры дәвам итә. Көндәшлек бик көчле булса да, лидерлар ачыклана башлады. Аңа әле нибары 20 генә яшь булса да, көчле саналган барлык көндәшләрен ансат кына җиңеп бара. Александр Горячкина узган турда тәҗрибәле Александр Костенюкны отты. Хәзер Горячкина 6,5 балл туплады. Әлегә ул иң югары нәтиҗә. Мне казалось, что с дебюта я получила хорошую позицию, а дальше... Мин баштан ук яхшы нәтиҗә күрсәтә башладым. Аннары барысы да мин теләгәнчә булмады. Бераз югалып калдым. Аннары үземне тынычландырырга тырыштым. Турнирның приз фонды 200,000 евроны тәшкил итә. Финалда гамәлдәге дөнья чемпионы белән ярышырга бары тик бер генә катнашучы юллама алачак. Әлегә менә шундый яңалыклар иде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исән сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Һава торышы турында тулырак кыска гына мәгълүматтан соң. Данил Мастер яңа акция игълан итә. Бары тик июнь аенда шкаф купыга заказ бирсәгез, комод бүләккә. Казан шәһәре Восстание урамы 23-нче йорт, телефон 2-167-166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк чыгышта алмашынучан болытлы һава. Республикабызның кайбер районнарында бераз явым-төшемнәр көтелә. Бу көннәрдә салкынча һава саклана. Төньяк чыгышта температура 18 градус. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Мензелә, Менделеевскида явым-төшемнәр юк диярлек. Җылылык 18 градуска кадәр. Ял көннәреннән соң кабат җылы һава көтелә. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта аз болытлы һава. Җил көнбатыштан уртача тизлектә исә. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә явым-төшемнәр көтелми. Температура 20 градус. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта төнлә шактый суыта, көндез 19 градуска кадәр җылы. Урамда һава торышы нәкъ менә без теләгәнчә булмаса да, һәр көнебез бәрәкәтле үтсен иде. Биотек компаниясе Санатон табигый дару үләннәре комплексын тәкъдим итә. Санатон эмоцияләрне контрольдә тотырга булыша, шулай ук йокыны да рәткә сала. Сильное напряжение, тревожность. Комплекс натуральных лекарственных трав Санатон обеспечит контроль над эмоциями днем и восстановит сон ночью. Санатон. Соната ваших эмоций. Абитуриентлар игътибарына. Россия Ислам институты теология, лингвистика, икътисад, журналистика юнәлешләре буенча яңа 2019-2020 елның уку елына кабул итүне дәвам итә. Документларны 20 июньгә кадәр тапшырырга була. Белешмәләр өчен Казандагы телефон 251-01-55. Башкалабыз Казанда аз болытлы һава көтелә. Температура 20 градуска кадәр. Төньяк көнбатыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы күтәрелә. Төркемеш баганасының 759 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 39%. Көндезге сәгатьләрдә магнит давылы көтелә. Доктор Оз федераль челтәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 10 меңгә якын очрак операциядан башка ярдәм ителгән.
Доктор Оска умыртка баганасы һәм буыннар авыруының иң авыр төрләре белән мөрәҗәгать итәләр. Без операция ясаудан һәм протез куюдан 30 меңнән күбрәк пациентны коткарып калдык. Доктор Оска килегез, авыртусыз яшәүнең җиңел икәненә инаныгыз.